Шола телеканалында яңалыклар чыгарылышы, исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Республика президент программалары нигезендә Шолда быел 6 балалар бакчасы төзелә. Аларның икесенә балалар йөри башлады инде, калган 4-се ачылу тантанасын көтә. Учреждениеләрнең әзерлек дәрәҗәсен Ләйсән Ханова карады. Сосновый Борда яңа балалар бакчасы, Комсомолецта яңа клуб. Тукай районында яңа биналар ачылу тантанасында Гүзәл Шихапова булып кайтты. 2 елга шикләүләр кертелә. Татарстан урман хуҗалыкларында кайбер җәнлекләр һәм кош-кортларны аулау рөхсәт ителмәячәк. Асылташлылар белем бәйрәмен 2 тапкыр үткәрә. Тернәкләндерү үзәгендә балаларны мәктәпкә озату тантанасы үтте. Чәчәкле мультфильм геройларын карарга шарлотка пирогыннан авыз итәргә мөмкин булачак. Чәчәк фестивале тагын нинди сюрпризлар әзерли, хәбәрчебез белеште. Шолда 3 яшьлекләр балалар бакчалары белән тәэмин ителде. Хәзер 2 яше тулып киткән нәниләрне урынлы итү бурычы куела. Татарстанда республика президент программалары нигезендә актив рәвештә балалар бакчалары, мәктәп һәм башка социаль объектлар сафка баса. 18 августта республика лидер Рөстәм Миңнеханов Россия хөкүмәте рәисенең беренче урынбасары Игорь Шувалов белән берлектә Лаеш районында бер юлы 3 бакча ачуда катнашты. Татарстанда барлыгы 30 республика президент программасы гамәлдә. Алар нигездә территорияләрне үстерүгә йөз тота. Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе белән илдәге шактый катлаулы икътисади вазгыятьтә дә алар тормышка ашырылуына дәвам итә. Быел Татарстанда 75 бакча ачылачак. Бу 10 мең өстәмә урын дигән сүз. Республика лидеры Лаеш районында балалар бакчасы ачу тантанасында катнашты. Әлеге программаларның никадәр мөһим булуын тагын бер кат ассызыклады. Балаларыбыз шундай яхшы шартларда яхшы киләчәк белән Татарстанның, Россиянең киләчәге шушы балаларда. Республика президент программалары Шолда да актив тормышка ашырыла. Нәтиҗәдә быел калада өр-яңа 6 балалар бакчасы төзеләчәк. Аларның икесе ачылды инде. Ярбуй микрорайонында Шоллы бизәкләре, Кызыл Шоллыда Фиалка Миләүшә бакчалары эшли. Чиратта 13нче комплекста урнашкан Йолдызчыклар бакчасы. Ул балаларның танып белү, сөйләмен үстерү юнәлешендә эшләячәк. Безнең балалар бакчасы 240 балага исәпләнгән. Аны ачу тантанасы 2 сентябрьгә билгеләнгән. Сабыйларны кабул итүгә коллектив та, балалар бакчасы да әзер. 58нче комплекста төзелүче уенчык бакчасы да үз чиратын көтә. Ул 240 балага исәпләнгән. Бассейнлы заманча технологияләр белән тәэмин ителгән учреждениене өлгертү өчен эшчеләр тыгыз режимда эшли. Әлеге балалар бакчасы инде август айында ук ачылыр дип көтелгән иде. Ләкин күргәнебезчә бирдә әле эшләр төгәлләнмәгән һәм хәзер инде ата-аналар балалар аның сентябрьдә ачылуын көтә. Моннан тыш бакчалар 65нче комплекста һәм Мәләкәс аръягында да сафка басачак. 6 балалар бакчасын төзүгә республика бюджетыннан 900 миллион сумга якын акча бүленде. Нәтиҗәдә быел гына да Шолда 1500гә якын өстәмә урын булдырылды. Хәзер инде калада 2 яшьтән үткән нәниләрне бакчалы итү бурычы куела. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Шолла ТВ, яңалыклар. Тукай районында да 2 зур һәм мөһим объект ачылды. Бүгеннән Сосновый Бор поселогында яңа балалар бакчасы, ә Комсомолецта яңа клуб эшли. Әлеге биналарны ачу тантанасында республика премьер-министры Илдар Халиков катнашты. Татарстанда балалар бакчасы һәм авыл клублары төзү буенча махсус программалар гамәлгә ашырыла. 2015 елда республикада барлыгы 75 бакча сафка басарга тиеш. Важное событие! Здесь построен детский сад. Сейчас открытие! Моңа кадәр Сосновый Борда балалар бакчасы йорт бинасында урнашкан була. 20 балага исәпләнгән бакчага барысы да йөри алмаган. Шуңа күрә сабыйларның кайсы әби бабай тәрбиясендә, кемдер Татарстан поселогына йөргән. Авыл халкы арасында баласын урнаштырмау сәбәпле эшкә чыга алмаган әниләр дә бар. Безгә садик нык кирәк. Балалар чөнки нык күп. Садик зур. Поселок өчен инде балалар кирип карадылар, уйнадылар. Шатлыктан инде барыбыз да инде. Көтәбез инде, көттек инде, закөттек инде садикны. Элек монда укып барадык садикка. Ул бәләкәй. Намасы зуррак. 2 бүлмә генә инде. 20 кеше. Кысык. Бакча 80 урынга исәпләнгән бирдә заманча технологиялар ярдәмендә тәрбиялиләр. Вокал, бию дәресләре дә уза. Компьютерлар җитәрлек күләмдә. Яңа ачылган бакча инде тулысы белән комплектлаштырылган. Они себе представить, наверное, не могли, что
Тиз арада 5 ел içinde Татарстанда көп санлы бакчалар төзелер дип беркем дә күз алдына китермәгәндер. Бакчалар җитмәү проблемасы тууына 50 еллап вакыт бар. Балалар бакчалары шәһәрдә генә түгел, авыл җирлегендә дә хәзер зур кыйммәткә ия. Күрше Комсомолец поселогында Шишмә ансамбле солистлары чыгыш ясарга чират җиткәнен дулкынланып көтә. Бүген алар беренче тапкыр яңа клуб сәхнәсендә җырлый. Иске мәдәният йорты белән чагыштырып табылмыйдылар пенсия яшендәге артистлар. Хәзер уңай шартлар тудырылды. Буран әбиләрендә күп тутарбыз әле диялар. Здание сөйләне матур булмады. Ул элеке фап здание иде. Ну, клубка оештырып куйдылар инде, аны ясадылар клуб иттереп. Бәләкәй генә сценасы ярты метрга өстәл калкып тора. Безгә ярый иде инде, андый да клуб булмагач. Бик матур. Без нык сөендек. Шундай сөендек. Элек Комсомолецта мәдәни чаралар 50 кеше сыйдырышлы иске бинада үткән. Анда китапханә дә фельдшер пункты да урнашкан була. 200 тамашачыга исәпләнгән яңа үзәккә авыл халкы исемдә беркетеп куйган. Мне много приходилось открывать вот таких объектов за последние 3 года, но только вы сумели назвать его арт-центр и браво. Это больше нигде нет, поэтому браво вам за само название. Клубны балалар һәм әти-әниләр өчен күп функциялы үзәк дип тә атыйлар. Бирдә төрле яшьтәге авыл халкы иҗат белән шөгыльләнә алачак. Һәркемнең күңеленә хуш килердәй түгәрәкләр дә оештырырга планлаштыралар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. 2 елга Татарстан урманнарында хуян, суйыр, буҗыр һәм кыр тавыкларына ау оештыру тыела. Бу әлеге хайваннарның саны кимүгә бәйле. Мисал өчен, соңгы 7 ел эчендә ак куяннар саны 2 тапкырга кимегән. Аучылар мылтыкларын кырмый, яраткан шөгыльләре турында фоторәсемнәргә карап юксынырга гына кала. Август аеннан ак һәм сыры куян, суйыр, буҗыр һәм урман тавыгын аулау тыела. Хәзер кыр үрдәкләренә күчәргә туры киләчәк ди сунарчылар. Поохотиться можно, конечно, но... Ауга барасы килә әлбәттә, Татарстаннан читтәге урман хуҗалыкларына барырга мөмкин. Безнең төбәктә хайваннарның сан артуын көтәргә кирәк. Тыюларга каршы түгелмен. Бер искәрмә бар. Сыры куяннарын Татарстанның аерым районнарында аулау рөхсәт ителә. Бу Аксубай, Буа, Алабуга һәм тагын 16 район. Әлеге районнарның урман хуҗалыкларында куяннар саны тотрыклы саклана. 1 гектар җир мәйданына 5 җәнлек туры килә. В основном сейчас враг. Куяннарның дошманнары снегоходларда йөрүчеләр, төрле начарлыклар кылалар. Аучы буларак рәсмиләштермиләр үзләрен. Чабалар, җәнлекләрен таптыйлар, аталар. Куян бар ул, әмма нык куркытылган, чокырларда кача. Ау кагыйдәләрен бозу очраклары күзәтелсә, акчалы штраф каралган. Шулай ук аучы лицензиядан да мәхрүм ителергә мөмкин. Сунарчы статусын югалтмас өчен тыюга эләккән җәнлекләрне белү генә җитми, коралны саклау кагыйдәләре түгел үтәләргә тиеш. Владелец должен иметь сейф прикрученный. Корал хуҗасының идәнгә яки стенага беркетелгән сейфы булырга тиеш, әлбәттә, коралны кабаттан рәсмиләштерү процедурасы турында да онытмаска кирәк. Сыры куяннарны аулау 1 гектар мәйданга 4 җәнлек булган чиракта гына рөхсәт ителәчәк. Ак куяннарга килгәндә аларның саны 10 булырга тиеш. Белгечләр фаразлавынча, тыелган хайваннар һәм кош-кортлар саны 2 ел эчендә артырга тиеш. Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы сайлауга әзер. Бүген территориаль сайлау комиссияләре муниципаль сайлаулар өчен бюллетеннәрне кабул итеп алды. Исегезгә төшерәм, шәһәрдәшләргә 3 төрле бюллетен биреләчәк. Аларның берсе Татарстан президентын, икесе шәһәр советы депутатларын сайлау өчен. Алар исә бер мандатлы округлардан һәм партияләр исемлеге буенча сайлана. Президент сайлау өчен бюллетеннәр Казаннан кайтарылды. Чаллыда аларны кичә кабул итеп алдылар. Җирле депутатларның сайлау бюллетеннәре дә әлегә мэрияда сакланачак. Количество поступило 402 тысячи, значит, по одномандатным избирательным округам. Аларның саны 402 мең. Бер мандатлы округлар буенча да, партиялар исемлеге буенча да. Без бюллетеннарга сайлаучылар саны нигезендә заказ бирәбез. 1,5% кына хилафлык рөхсәт ителә. Бернинди үзгәрешләрдә булмаса, бюллетеннар алдан сайлауларда һәм 13 сентябрьдә бердәм тавыш бирү көнендә ачылачак. Ә хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Осылташлылар белем бәйрәмен 2 тапкыр үткәрә. Тернәкләндерү үзәгендә балаларны мәктәпкә озату тантанасы үтте. Чәчәкле мультфильм геройларын карарга шарлотка пирогыннан авыз итәргә мөмкин булачак. Чәчәк фестивале тагын нинди сюрпризлар әзерли, хәбәрчебез белеште.
Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. Фирменные магазины Теплос. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Сдается в аренду помещение для офиса. Охраняемая стоянка. Общая площадь 120 квадратных метров. Телефон 56 34 00. Уважаемые родители, одевайте школьников всех возрастов в школьной моде. Цена и качество вас порадуют. Школьная мода. Московский проспект 130Б. Новый город 5326. 2015 елның 13 сентября бірдәм тауыш беру күні. Татарстанда республика президентін һәм жерлі үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елғы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Асылташ социаль реабилитация үзәгендә тәрбияләнүчеләр мәктәпкә әзер. Балаларга мәктәпкә җыенырга ярдәм ит проекты кысаларында уку әсбаплары тапшырдылар. Бу уңайдан бире дә белем бәйрәме үтте. Безнең иҗат төркеме дә бу чарадан читтә калмады. Знаете, ребятки, вам надо дать клятву первоклассника. И главное, потом выполнить все, что вы обещали. Готовы? Да! Болашак беренче сыйныф укучылары яхшы укырга сүз бирде. Быел 7 бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлаячак. Асылташта ел сайын белем бәйрәме аллап уздырыла. Тәрбиячеләр үз балаларды кадерләп, аларны улы тормышка әзерлиләр. Мин балалар белән Асылташта 15 ел эшлим. Мин инде бик тырышабыз без балаларны тәрбияләргә. Яңа тормышка аяк бассын өчен инде без кешебезне жәләмибез. Балалар үзләрен һәр яклап күрсәтте. Җырладылар, бейделәр, шигырьләр сөйләделәр. Һәрберсе яңа мәктәп формасында. Аларны булдырыр өчен социаль приютка иганәчеләр ярдәм иткән. Сабыйларны алар бүген дә бүләкләр белән шатландырды. Мне очень тут нравится. Миңа монда бик ошый. Бүген мин бүләкле булдым. Барлык тәрбиячеләргә дә зур рәхмәт. Мин үзем шалышкараннан миңа монда бик яхшы, тәрбиячеләр дә бик яхшы. Белем бәйрәме берничә көн алдан үткәрелсә дә, бүген алган хис-кичерешләр әле озакка җитәчәк ди укучылар. 1 сентябрьдә Асылташта тәрбияләнүче 37 бала шәһәрнең төрле мәктәпләренә таралачак. Ильвин Васильева, Алексей Иванов, Чолотова, Яңалыклар. Укучыларга гына түгел, мәктәпләргә дә ярдәм итәләр. Шулда хәйрия эше белән шөгыльләнүчеләр үзләре укып чыккан белем учакларына матди ярдәм күрсәтә. Алар башлангычы белән төрле проектлар башкарыла. Бүген безнең иҗат төркеме 26-нчы гимназиядә булып кайтты. 26-нчы гимназияның чыгарылыш укучылары арасында төрле өлкә кешеләре шунсы сөендерә ди мәктәп коллективы. Алар мәктәпне онытмыйлар, ярдәм кулы сузалар. Гимназияны тәмамлаган Илдар Галәүддинов Татарстандагы ире банкның идарә рәисе. 4-нче елын укып чыккан мәктәбенә матди ярдәм күрсәтә. Я думаю, что школы, безусловно, нуждаются в этой помощи. Бюджеттан акча бүленеп бирелсә дә, барлык мәктәпләрдә мондый ярдәмгә мохтаҗ дип уйлыйм. Мисал өчен, мәктәптә яхшы мөхит, уңайлы шартлар тудыруда чыгарылыш укучыларыбызның ярдәм күрсәтүе бик урынлы минемчә. Меценат быел 4 миллионнан артык акча бүлеп биргән. Алар хисабына беренче катта капиталь төзекләндерү үткәрелгән. Гардероб бүлмәсенә аерым игътибар бирелгән. Яңартылган мәктәпләреннән укучылар, ата-аналар да канәгать. Наша школе стало. Безнең мәктәпкә хәзер килү рәхәт, матур, уңайлы. На пол положили плитку. Идәнгә плитка түшәделәр, мәктәп яктырып китте. Знаете, наша школа стала самой лучшей. Безнең мәктәп иң яхшысыдыр хәзер. Стена, түшәм, идән барысы да шәп. Балаларга биредә бик уңайлы булачак. 1 сентябрьдә 26-нчы гимназия 40-нчы мәртәбә укучыларга үз ишекләрен ачачак.
Күкрәккә тагылган тосмалар бердәмлек билгесе. Республика көне уңайыннан Татарстан әләмәт төсләре сүрәтләнгән тосмалар таратачаклар. Оларны президент белән бергә хәрәкәте активистлары тарата. Республика тосмасы акциясе бер ай буе дәвам итә. Аның кысаларында Татарстанлыларга 600 меңгә якын лента таратылды. Шәһәрдәшләр өчен сөйге шундый тосманы иртәгә 29 август көнне Яр буе мәйданында таратачаклар. Бирдә республика көне уңайыннан бәйрәм концерты оештырылачак. Ленточка безнең республика флагы кебек 3 төскә бүленгән. Ак төсе аның чисталыгы икәнен белдерә. Яшел төсе безнең Татарстанның яшеллеге, паркларыбызны күрсәтә. Кызыл төсе бердәмлекле һәм безнең Татарстанда булган халыкларның бердәмлеген күрсәтә. Шалы иртәгә чәчәкләргә күмеләчәк. Шәһәрдә ел саен августның соңгы көннәрендә чәчәкләр фестивале үтә. Биредә гөлләр төрледән-төрле композиция һәм скульптураларга, рәссамнарны көнләштерерлек картиналарга әверелә. Бәйрәм инде 27-нче тапкыр уза. Фестивальгә әзерлек барышы белән хәбәрчебез танышты. Азатлык мәйданында эш иртәдән бирле кайный. Идарә итүче оешмалар фигураларын урнаштыра, бакчачылар, эшмәкәрләр дә үз чатырларын куя. Бәйрәмнең символы лилия чәчәге. Утлар һәм яфраклар белән бизәлгән чәчәкләрне мәйданның уртасына урнаштыралар. Бирдә шулай ук төрле мультфильм һәм әкият геройлары да урын алачак. Азатлык мәйданында Дисней мәйданчыгында Миньоннар гаиләсендә очратып була. Иң мөһиме, барысы да чын чәчәкләрдән ясала. Мы используем цветочки. Без сүзгәннән соң да үз матурлыгын озак саклаучы чәчәкләрне кулланып эшлибез. Алар бәрхет чәчәкләре, агератум, мимоза булырга мөмкин. Чәчәкләр бәйрәме шәһәрдә 3 урында оештырыла. Иртәгә иртәнге сәгатендә Азатлык мәйданында чәчәкләр патшабикәсе һәм иң яхшы маскарад костюмы бәйгеләре узачак. Көндезге 12-дән 2-гә кадәр шәһәрдәшләрне ипподромда ат чабышлары көтә. Кичке 6-да исә бәйрәм мәйданга күчәчәк. Бирдә Россиянең һәм Татарстанның танылган артистлары чыгыш ясый. В 4-часовой концертной программе 4 сәгатьлек концерт программасында җырчылардан Макс Бас шоу төркеме, Сергей Скачков, Земляне төркемнәре була. Алканат дип аталган татар рок төркеме дә тамашачыларның күңелен күрәчәк. Один в один, только 10 метров будет. Бәйрәмнең һәр кунагы берәр кисәк алма пирогыннан да авыз итә алачак. Озынлыгы 10 метр, ә авырлыгы 3 тонна булгансы белән шәһәр рестораны кунак итә. Туда вложилось сумасшедшее количество продуктов. Моның өчен бик күп азык-төлек тотылды. 7000 дәнә йомырка гына салдык. Аның сарыларын агыннан айырдык. 400 кг акмай, 500 кг он һәм 1700 кг алма кулландык. Пирогның эшлеген алмадан ясылар, өстенә чикләвек сибәчәкләр. Зур пирог белән пешекчеләр кунакларны гына түгел, Россиянең рекордлар китабы авторларын да шаккатырга тели. Бәйрәм вакытында аны үлчәячәкләр. Будет побит рекорд по критерию. Пирог авырлыгы буенча рекордлар китабына кертелергә тиеш. Әлегә 1 тонналы пирог рекордсмен, эртәгә 3 тонналыны пешерергә вәгъдә итәләр. Димәк, рекорд 3 тапкыр арттырыла дигән сүз. Чәчәкләр бәйрәме 2 көн дәвам итәчәк. Оештыручылар шәһәрдәшләрнең һәм Чаллы кунакларын матурлык белән таң калдырга җыена. Лесенханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. Яңалыклар җатыркы атналыгы өчен төгәлли, барыгызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән ял көннәрегез күңелле үтсен.